Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli din kardeşler, sizin için әзерләнгән чираттагы видеожурналыбызны тәкъдим итәбез. Октябрь ayında bütün Россия күләмендә Актаяк айлыгы узды. Әйәрдә Милли Ислам Хайрия фондында күрмәүчеләр өчен бер айлык курслар уздырылды. Алай гына түгел, ярдәм төнәтләндерү үзәге шәкерте Мәдинә Миркамилова Ингушетиядә күрмәүче мөселманнар арасында уздырылган Коръән бәйгесендә беренче урын яулады. Бу хакта алдагы берничә минутта. Безнең Россиядә Актаяк айлыгы барган вакытта Кыяшлы Ингушетиядә беренче тапкыр күрмәүче хатын-кызлар арасында йөрәкләрне яктыртучы дип аталган изге Коръән бәйгесе узды. Бу чара мөселманнар арасында тәүге тапкыр узуы белән генә тарихка кереп калмас. Иң мөһиме, кояш нурларын күрүдән мәхрим булган үзән затларның дөньяга чыгуына, сәләтләрен күрсәтергә мөмкинлек туу белән истә калыр. Әлеге Коръән бәйгесе Ингушетия Республикасы оешуга 25 ел тулуга багышлап, күрмәүчеләр өчен интеграция белем бирү үзәге инициативасы белән оештырылган иде. Алар хатын-кызларның ирис оешмасы, халыкара ислам миссиясе һәм Ингушетия Республикасы башлыгы карамагындагы дин эшләре буенча идарә белән берлектә чын мәгънәсендә Коръән бәйрәме бүләк итте. Әлеге бәйгедә Казандагы ярдәм дәвалау укыту төнәтләндерү үзәге шәкерте 16 яшьлек Мәдинә Миркамилова җиңү яулап, республика башлыгы Юнусбек Евкуровтан хаҗга юллама белән бүләкләнде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ал-Кари'а, мал-Кари'а, ва ма адрака мал-Кари'а. Яума якунун-насу кал-фарашил-мабthūs, ва такунул-җибалу кал-'ihнил-манфūш. Мәдинә 12 яшендә 1 ел эчендә ярдәм дәвалау укыту төнәтләндерү үзәгендә Коръәнне Брайль системасы буенча өйрәнеп, Коръән хафиз булуга ирешкән. Ингушетиягә аны остазы, ярдәм төнәтләндерү үзәге җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдинова зата барды. Билгеле булганча, ярдәм төнәтләндерү үзәге Коръәнне Брайль системасы буенча өйрәтүдә бөтен бәйсез дәүләтләр бердәмлегендә бердән-бер. Ингушетиядә күрмәүче мөселманнар арасында узган бу бәйгедә дә кайчандыр ярдәмдә изге китап серләренә төшенгән дин кардәшләребез бар иде. Чечнядан Мәдинә Кадырова белән Дагыстаннан Әминә Кункуева ярдәмдә белем алган вакытларын әлдә сагынып искә төшерә. Изге Коръән бәйгесендә ярдәм төнәтләндерү үзәгенең күрмәүчеләрне Коръәнгә өйрәтүдәге эшчәнлеге югары дәрәҗәдә билгеләп үтелде. Йөрәкләрне яктыртучы бәйгесе чын мәгънәсендә ярдәм рухы белән сугарылган иде. Мәликә ханым Гыйльметдинова мөмкинлекләре чикле кешеләр белән эшләүдә һәм аларга тормыш мәгънәсен табырга булышудагы эшчәнлеге өчен хатын-кызларның ирис иҗтимагый оешмасы һәм күрмәүчеләр өчен интеграция белем бирү үзәгенең рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Мәликә ханым Коръән уку бәйгесендә катнашучыларны сәламләп һәм әлеге күркәм чарага чакыруларына рәхмәт әйтеп, барыбызның да бурычы мөселманнарны Коръән укуга тарту. Сәламәтлеге нинди булуга карамастан, теләге булган һәркем Коръән укырга өйрәнә алсын һәм тормышка шанышы уянсын диде. Бу сүзләрдән соң Мәликә ханымның чыгышы алкышларга күмелде. Күрмәүчеләр үз чиратында үзләренә зур игътибар биргәннәренә сөенде. Бу бәйгедә катнашып алар дөньяга чыкты һәм сәләтләрен күрсәтә алды. Хаҗга юлламалар тапшырганда хакимият вәкилләре изге Коръән бәйгесендә катнашкан кызларга шундый җылы бәйрәм бүләк иткәннәре өчен рәхмәт белдерде. Ингушетиядә күрмәүчеләрне Луи Брайль системасы буенча Коръән укырга өйрәтә торган беренче оешма эшли. Алар икесе дә күрмәүче мөселманнар белән эшләүче ярдәм дәвалау укыту төнәтләндерү үзәге тәҗрибәсен истә тотып төзелгән. Күрмәүче гражданнар өчен интеграция белем бирү үзәге һәм күрмәүчеләр өчен Әр-Рәхәй мәдрәсәсе җитәкчеләре үз вакытында ярдәмдә белем истәгән. Интеграция белем бирү үзәге җитәкчесе Макка Томова күрмәүчеләр өчен беренче ингуш алфавиты төзегән кеше. Бүгенге көндә кояш нурын күрүдән мәхрүм балалар белән эшли, аларны тормышка әзерләй. Киләчәккә планнары зурдан. Мәдрәсә җитәкчеләре Ислам Кастоев белән Хаваш Оздаев та Мәликә ханымның шәкертләре. Хәзер алар үзләре иратларны Брайль нигезендә Коръән укырга өйрәтә. Ингушетиядә булган вакытта без мәдрәсәдә кунакта булып, инде аларның шәкертләренең бөтен шартын китереп, Коръән укуларын тыңлап, хозурланып кайттык.
بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. Ислам Тастоев белән Хажаф Уздоев та Мәликә ханымга Коръән укырга өйрәткән һәм яшәү мәгънәсенә төшенергә ярдәм иткән өчен рәхмәтләрен җиткезде. Аларның да шәкертләре ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәгенә укырга килергә теләк белдерде. Казан шәһәренең иң яхшы гыйбадәт йортлары смотр конкурсында катнашу өчен гаризалар бирү төгәлләнде. Әлеге бәйгедә безнең мәхәббәт ярдәм мәчете бездә катнаша. Конкурс комиссиясе әгъзалары конкурста катнашучылар җибәргән материалларны өйрәнәчәк һәм якын арада дини биналарны йөреп чыгачак. Иман йортлары алып барган социаль һәм иҗтимагый эшчәнлек, мәдәни агарту һәм тәрбия эшләре дә исәпкә алыначак. Мәчетебезгә кагылышлы тагын бер яңалык бар. Кол Шәриф мәчетендә архитектор Айвар Саттаровның мәчетләре дигән күргәзмә ачылды. Бу танылган останың беренче шәхси күргәзмәсе. Анда Саттаров иҗат иткән күп санлы мәчет архитектурасы. Шул исәптән ярдәм мәчете рәсемнәре дә урын алган. Ярдәм мәчетендә һәм күрү сәләтеннән мәхрүм булганнар өчен дәвалау укыту тернәкләндерү үзәгендә дөнья күләм танылган New York Times басмасы журналистлары булып китте. Карл Уве Кнаусгор, Норвегия язучысы, ул үзенең "Минем краш" дип аталган 6 биографик романы белән танылган. New York Times газетасы фотохәбәрчесе, Пулитцер премиясе лауреаты Линси Адарио Россиягә илебезнең үзенчәлекләрен өйрәнер һәм төрле төбәкләрдә яшәүче россиялеләрнең менталитет төрлелеге белән танышыр өчен килгән. Журналистлар сүзләренчә, Татарстан башкаласында алар хәзерге Россиядәге мөселман образын ачу бурычын куйган һәм шуңа күрә дә ярдәм мәчетенә килгән. Алар заман белән атлап баручы мөселман кешесенең мохтаҗларга ярдәм күрсәтүче һәм социаль эшчәнлек белән шөгыльләнүче кеше икәнен ачыклаган. Кунаклар өчен мәчеттә дини йолаларны башкару һәм мәхәллә халкын ислам нигезләренә өйрәтүдән тыш, күрмәүче мөселманнар белем ала торган изге Коръәнне өйрәнү үзәге эшләве көтелмәгәнрәк булган. Линси Адарио сүзләренчә, ул күп еллар дәвамында ислам мәдәниятен өйрәнгән һәм күп тапкырлар гарәп илләрендә булган. Әмма биредә ул күрмәүчеләр өчен Луи Брайль системасы буенча язылган Коръәнне беренче тапкыр күргән. Күрү сәләтеннән мәхрүм булганнар өчен ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәгендә экскурсиядә булганнан соң һәм фотның башка социаль юнәлешләре белән танышканнан соң Америка журналистлары ярдәм тернәкләндерү үзәге һәм фотның эш тәҗрибәсе уникаль икәнлеген һәм аның белән дөньяның төрле почмакларындагы барлык кешеләр дә танышырга тиешлеген әйтте. Көзге көннәр тулы куәтенә үз көченә кереп барганда бөтен галәм халыкара өлкәннәр көнен бикләп үтә. Татарстанда өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. Аларга зур игътибар күрсәтелә. Ә бит алар һәр даим игътибарга, кадер-хөрмәткә лаек. Казандагы ярдәм мәчете янындагы шатырда халыкара өлкәннәр көненә багышлап үткәрелгән матур бер чарада гомер көзен каршылаучы өлкәннәргә карата һәрвакыт якты йөзле һәм мәрхәмәтле булу динебезнең бер сыйфаты икәнлеге билгеләп үтелде дә инде. Безгә дә әлхәмдүлилләһ яшь буындарга үзебезнең өлкән яшьләребезне искә алып, аларга яхшы хәерле мөнәсәбәттә булу ул безнең динебезнең тиешле гамәленең берсе булып санала. Һәм инде әлхәмдүлилләһ безнең инде дәүләт тарафыннан 1 октябрьдән алып 10 октябрьгә кадәр 10 көн, ул да булса өлкәннәр көндәре дип хисаплана. Һәм инде безгә мөселманнарга ул көндә 10 көндә генә түгел әлбәттә, ләкин инде ел дәврендә өлкәннәребезгә, апаларыбызга, абыйларыбызга, бабайларыбызга, әбиләребезгә йомшак, хәерле мөнәсәбәт, ярдәм кулларын сузып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Өлкәннәр булган җирдә бәрәкәт бар. Өлкән кешеләрдә акыл, тәҗрибә, хикмәт бар. Аларның Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәләре зур, дугалары кабул ителә. Хәзрәтләребезгә хәзрәтләребезгә безне шулай хөрмәт итеп, безнең артыбыздан Сөләйман мәчетенә автобусны җибәрәләр. Һәм шулай итеп без Рамазан айларында да һәр көнне ай буена без шушында килеп ифтар мәҗлесенә җыелдык. Һәм Коръәннәр укып, шулай итеп там безне үзебезнең шушы Сөләйман мәчетенә автобуслар белән алар безне кайтарып куялар. Алар безне һәр вакытта да шулай хөрмәт итәләр һәм аларында Аллаһ Тәгалә үзләре хөрмәт итсен. Безне монда укыттырган өчен бик зур рәхмәт. Без монда һәр вакыт тәрәвихләргә чакыра башладылар, бәйрәмнәрдә киләләр, бик күп кешеләр, бик зур рәхмәт барысына да.
Бик яхшы мондый мәчет бер кайда юк. Менә без ачылганнан бирле укытабыз инде. Быел инде хатым Кураннар кылдык. Бу тагда хатым Кураннар укырга чыгынабыз һәм дә кадим чакырыкларында өйрәнергә чыгынабыз. Белем алу энә белән кыю казу диләр. Казандагы ярдәм дәвалау укыту төнләндерү үзәгендә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләрнең курсларында белем алучыларны мин күрмичә кыю казучыларга тиңләр идем. Мөселман кешесенә гыйлем алу бишектән алып ләхеткә хәтле фарыз. Дөньяви гыйлемме, дини гыйлемме, икесен дә тигез күреп, мөселман кешесе икесен дә өйрәнергә тиеш. Бу хакта безгә изге Коръән аятлары һәм хадисләр дә сөйли. Бу юлы Казанга төнләндерү үзәгенә белем алырга килгән, Коръән укырга өйрәнеп, яктылыкка омтылган кешеләрнең саны 50дән артып китә. Аларның күпчелеге инде шактый олы яшьтә. Сөекле пәйгамбәребезнең гыйлемне бишектән алып, ләхеткә кадәр өйрәнегез дигән сүзләре безнең шәкертләргә йөрәктә туры килә. Ярдәмдәге курсларның күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен файдалы яклары бик күп. Монда алар белем алып кына калмыйлар. Бер-берсе белән аралашалар, дуслар табалар. Иләренә кайтып киткәч тә бер-берсе белән телефоннан сөйләшеп торалар. Ярдәмдәге курслар күрмәүчеләр күңелендә өмет, үз-үзләренә ышаныч тудыра. Тормыш мәгънәсен табарга ярдәм итә торган ниндидер бер мөгъҗизаи күренеш ул. Бүген без ярдәмдәге курслар тормышларын үзгәрткән кешеләр турында сөйләшербез. Моннан 9 ел элек Әле Сөләйман мәчетендә уза торган төнләндерү курсларына шәкерт булып килгән Давыт остаз инде бүген үзе ярдәмдәге курсларда белем бирә. Коръән серләрен төшендерә. Шәкерттән алып мөгаллимгә кадәр булган юл нинди юл дигән сорауга Давыт остаз булай дип җавап бирде. Бу гадәти юл. Миңа кадәр дә бик яхшы укытучылар булган. Алар да ул юлны җиңел генә узмаган билгеле. Мин дә аны җиңел генә уза алмаячакмын. Минем өчен сөекле пәйгамбәребезнең кемдә кем белем алу юлына баскан икән, аңа җәннәткә юл җиңеләер дигән хадисе юл күрсәтте. Анда Аллаһ Тәгалә белем алуга юл җиңел дип булыр дип әйтми. Безнең максатыбыз җәннәткә керү. Менә мин моны үземә максат итеп куйдым. Әлегә без шушы юлдан барабыз. Йыгылып та китәбез, абынабыз да, торабыз да, тагын атлап китәбез. Мин тагын шуны аңладым. Белем биргәндә син үзең дә белем аласың икән ул. Ярдәм төнләндерү үзәге миңа, күзләре күрми торган мөселманга алга таба кая барырга кирәклеген күрсәтте. Юнәлеш бирде. Һәр мөселман монда килеп, моңарчы җавап таба алмаган сорауларына җавап таба. Һәм җәмгыятьтә, гаиләдә, иң беренче чиратта өммәт өчен үзен кирәкле итеп тоя ала, диде Давыт остаз. Икенче тарихыбыз ярдәмдә тормыш юлдашларын тапкан кешеләр турында. Хәзерге вакытта Башкортстанның Сибай шәһәрендә гомер итүче ирле хатынлы Айдар абый белән Рима апа да бер-берсен ярдәмдәге курсларда тапкан. Инде ел ярымнан артык алар бер-берсенә иптәш булып, бер-берсен хөрмәт итеп яшиләр. Ә барысы да Айдар абый күргән төштән башланган. 15 елы мында предлагательләрнең Мәскәүгә бар дип мин бармадым. 16 ел февраль айында чакырдылар инде. Чакырдылар, иптәшләрем, тугандарым әйттеләр, Мәскәүгә бар укы дип. Мин юк дип отказ берип килдем инде. Мартта инде уже Риманы мен төштә күрдем. Һәр төшемдә Римага гашык булдым да. Итәшәк торгас кызым кевдә, кызым белән бергә яшәйник. Әйтәм, кызым инде, менә мин Мәскәүгә укырга барам. Әле как-нибудь адресын табайык, вис телефондарын табып, сөйләшәйек дип, мартта уже тавыш күтәреп дигәндәй, шу мәчет ярдәменең телефонын табып, Мәлкә ханымны телефонын алып, вот сөйләшеп, апрельгә тиклем, шу сөйләштек инде. Каймылда укырга килергә, вот шу Мәлкә ханым һорады, барай система буенча укыйммы, юкмы дип. Шу менә инде шу исемдә калган, шу төшемдә Риманың тавышы. Менә дәрескә 4 апрельдә укырга утыргас, Риманың тавышын ишеткәнем, мин уже Римага теге предложение яһаем дип уйлап, яһаным инде дәрес әзерләргә төшкәндә инде.
Хәзер без бергә инде, Рима белән. Жазны ясаганда миңа хат язды. Бер дәфтәр хат язып җыган иде. Ул хат язды, мин ответын бирдем. Хатны Айдар Пабраев язды, мин Пабраевны укыдым. Бер-бер белән танышып, никах булып бергә яшәргә. Бергә булырга һәр вакыт. Ул минем уйлавымча инде су кырлыгы инде безнең өчен преграда, любой преграда. Ә без икебез бергә. Бергә уже еңел, бергә атлавы, бергә баруы, бергә йөрүе инде. Бергә булгас, җиңелрәк яшәүләр. Үйдә исмәм сәяхәт исергә, сәндә икәүләп уже не җиңел инде. Күргәннәр безне не понимают. Аңламыйлар безне. Безгә әйтәләр, ничек табасыз сез бер-берегезне? Ничек сез минем тавыштан табабыз? Ул залда булса, мин кухняда булса, эзләп табабыз. Бергә укыйбыз, бергә киләбез. Ике ерак кавышкач, тормышлары ямьләнеп киткән. Кул эшләрендә бергә эшлиләр икән. Рима битендә рукодельница, варышки, носкилар бәйләй битендә. Şu акцияна сарык көнен без обрабатывать итеп икебез инде утырабыз инде. Şu бергә эшләйбез. Сарык көне бетә мин ул шәһәр буйлап йөгереп йөреп, пряжа эзләйм инде, пряжа табып, алып килеп. Шуны рукоделие мен Рима өйдә булса, Ашарга бешерә үзе, идән юа үзе, ул мин только бәйлим генә. Кырны юа автомат. Римма апа да, Айдар абый да барысы өчен дә ярдәмгә бик рәхмәтле. мәчет ярдәме безне таныштырды бит инде. Безне укыта бит инде, бер шатбыз. Бик зур рәхмәтле бит инде. Ярдәм итте безгә, без бер-беребезгә тоже бәхетле дип әйтәбез инде. Чөнки без бергәбез. Пермь өлкәсеннән Гөлсира апаның да тормышы курслардан соң үзгәреп киткән. Монда килеп намаз укырга өйрәнүне ул мөгъҗиза дип кабул иткән. Хәзер ул Брайль системасы буенча Коръән укырга өйрәнә. Монда мин килгәч, бу мөгъҗизаның чынлык икәнен төшендем. Бик шәп канатланып, бик шәп сөенеп килдем. Әлхәмдүлилләһ шөкер, анда барысында шул кадәр бик яхшы итеп каршы алдылар. Бик яхшы укыттылар. Беренче мәртәбә килүемдә үк менә мин намазга бастырдылар. Укуларны бик әйбәт оештырып, дугаларны шул кадәр нечкәлекләре белән өйрәтеп, аларга бик зур рәхмәтлемен гомерем буена. Исламда булу күрмәүчеләргә бик күп файдалар китерә дип саный Гөлсира апа. Хәзер ул тулы канлы тормыш белән яши. Менә әйтеп бетергесез ярдәм инде бул күрмәүчеләр өчен. Бигрәк тә диннең булуы. Менә бу минем дә тормышымда бөтенләй башка үзгәреш алды минем тормышым. Ничектер бер нидән генә барам, ничектер без мискин төсле, ничектер һәрбер кеше кызганган төсле иде. Әмма хәзер мин үзем тулы канлы тормыш белән яшим дип әйтәсем килә. Бигрәк тә бик күп көч ярдәм итте. Менә шушы монда дингә басуым. Күрмәүчеләр өчен курсларда белем алу, дөньяга икенче күз белән карый башлавы аның иҗатында да чагылыш тапкан. Күңел күзем көннән-көн ачыла барды. Чөнки без монда барыбыз да шушы бер язмыш кешеләре. Менә шуның хакында мин инде язам, әлхәмдүлилләһ. Шөкер бәйрәм сайын язгылыйм, шигырен дә язасым килә. Менә шушыннан соң бигрәк тә менә шушы мәчетләрдә йөрүгәч, намазлар укырга баскач мин менә шуның соңгы гомер гөлем дигән китабым дөнья күрде. Ихлас күңел белән кул бирәсез, ярдәм көтеп сузган кулларга фәрештәләр булып ингәнсез дә ачы язмышлар юлына. Кулыбыздан кысып тоткан килеш, алып чыгып олы юлларга, без дә хаклы икән яшәү юлламасын яуларга. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды попечительләренең хәйрия ашлары уздыру гадәти күренешкә әйләнеп бара. Бу юлы да изге күңелле бәндәләр Планета, Одежда, Обувь кибетләре җитәкчеләре, тернәкләндерү курсларына килгән күрмәүче дин кардәшләребезне һәм Ярдәм мәчете мәхәлләсе халкын җыеп сыйлады. Дога белән башланып, белем алуның зарурлыгы, аның кыйммәте турында вәгазьләр белән дәвам иткән бу хәйрия мәҗлесе кунакларның күңеленә хуш килде. Белемле булган кешеләрнең генә Аллаһ Тәгаләдән куркуы,
Ике дөнья бәхетенә ирешер өчен Коръән укырга кирәклеге, аның өчен иксез-чиксез саваплар каралганлыгы изге китабыбызны өйрәнергә килгән мөслим һәм мөслимәләрнең күңел түрләренә үтеп керде. Остазлардан белемне мөмкин кадәр күбрәк алу, намазларны вакытында укуны гадәткә кертү, биредә алган белемнәрне балаларыңа һәм оныкларыңа җиткерү. Буларның барысы да вәгазьнең асылын тәшкил итте. Ислам динендә садака бирүнең мөһимлеге, мохтаҗларга ярдәм итү зарурлыгы да зурдан билгеләп үтелде. Хәйрия эшләрен, ярдәмдәге курсларны оештыручылар бик зур савап җыйды. Аллаһның рәхмәте яусын аларга. Курсларга килгән мөслим һәм мөслимәләрнең йөрәк түрләреннән чыккан изге теләкләре аларга барып җиткәндер дә инде. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен дәвалау укыту төнләндерү үзәген оештырган Илдар Хәзрәт Баязитовка, Илһам Исмәгыйлевкә, әлеге үзәк җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдиновага рәхмәтләре чиксез аларның. Кичәне тәшкил иткән спонсорларга бар шәкертләр исеменнән зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәммә вакыт шундый ачык йөрәкле, безгә ошаган гарип сукыр шәкертләрне шундый ярдәм бирү без өчен дә зур шатлык, сезләр өчен дә зур шатлык дип уйлыймын. Бу мәчетнең рәхбәрләрен нәрсә дип әйтсәң дә, ничек кенә мактасам да аларның һәммә тәшкил итә торган эшләре кулыннан килә. Аларга да барысына да бик зур рәхмәт. Курсларга килүчеләр, күрмәүчеләрнең мөмкинлекләре чиксез. Попечительләрнең киң күңелле булуын билгеләп үтте. Планета одежда и обувь кибетләре җитәкчеләре тернәкләндерү курсларына килгән күрмәүчеләрне баштанаяк киендереп тә кайтарды. Biz aldıq indi özümüzə qışqa жылы киім, кипке. Bu organizovat etkən üçün barşasına da big zor rəhmətliyəm. Magazinның xujalarına, həm də bunda işləyən qızlarına barşasına zor rəhmət. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды һәм дәвалау укыту төнләндерү үзәге Планета одежда обувь кибетләре җитәкчеләренә ихлас рәхмәт сүзләрен белдерә. Аларга хәерле гомер, эшләре уң булуын һәм ике дөнья бәхетенә ирешүләрен теләп кала. Октябрь айында да Татарстан нәзарәте вәкилләре төзәтү колонияларында булып, иректән мәхрүм ителгәннәргә рухи тәрбия эшләрен дәвам итте. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте җәзаларны үтәү буенча федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсе белән тыгыз багланышта тора. Һәр колония белән эшләү өчен дин әһелләре билгеләнгән, эш җайга салынган. Имамнар иректән мәхрүм ителгәннәргә рухи тәрбия бирү һәм алар төрмәдән чыккач, иректәге тормышка җайлашу кагыйдәләрен төшендерү юнәлешендә вәгазьләр сөйли, нәсихәтләрен җиткезә. Дигәндә безнең Илдар хәзрәтебез бар, көндә диярлек төрле колонияларга йөри. Мин булсам, айда, 2 айда бер тапкыр керергә тырышам. Аллаһка шөкер, бөтен колонияларда булганыбыз бар дип әйтеп була. Хәзер беренче тапкыр монда булдык. Хәзер шулай әйтеп була. Һәр бер колонияда билгеләнгән имамыбыз бар. Алар булыша, кирәк булганда без китап белән булышабыз, Корбан вакытында итләр белән булышырга тырышабыз. Төп максаты монда очрашу. Алар да безнең кардәшләребез дә, гынах кылган булсалар да, алар безнең кардәшләребез, без дә аларга булышырга тиеш булабыз, чөнки бер вакыттан соң барыбер алар безнең яныбызга киләчәк. Һәм алар безнең яныбызга килгәндә үзгәргән хәлдә килсәләр иде. Амин. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен әзерләнгән махсус видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион имам сүзе сәхифәсе көтә. Мин сезнең белән сау булашам һәм Аллаһ Тәгалә сезнең эшләгән эшләрегездән разый булуын телим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Барша мактау һәм дә улуглауларыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә һәм сөекле Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребездән чыккан дуа саламнарыбыз һәм дә туктаусыз салават шәрифләребез булсын. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям бер сахаба сораган: "Я Расулуллаһ, ислам дине тоту бик җиңел түгел. Инде миңа шундый гамәлгә өйрәтегез әле, аны даимчылык кылыр идем." Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям аңа: "Синең телең һәр вакыт Аллаһ Тааланы искә алу белән юешләнеп, дымланып торып торсын." Икенче хадистә Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Җәннәттәге булган кешеләр дөньядагы булган бушка, заяга үткәргән вакыты өчен кайгырырлар, үкенерләр икән." Инде шулай ук Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Кем Аллаһ Тааланы искә төшерә, ул тере шикелле. Ә кем Аллаһ Тааланы искә алмый, ул мәйет шикелле." Әлбәттә, тере булган кешедән файдасы үзенә дә, башкаларга да бар. Ә инде мәйет булган кеше үзенә дә файдасын китерә алмый, башкалар да аннан файда ала алмыйлар. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля безгә биргән вакытны әманәт итеп, шуның өчен Аллаһ Таала тарафыннан бирелгән шушы вакытны, һәр мизгелне файдалы итеп үткәрсәк, булсын ул Аллаһ Тааланы искә төшерү, ягъни зикр, Кур'ан, намаз, булсын ул әти-әниебезнең хәлен белү, туганнарыбызның хакларын үтәү, кардәшләребезне хөрмәтләү һәм шулай ук башка төрле изге гыйбадәтләрдә уздыру һәм инде гамәлләрдә кылышу. Шуның өчен ул гамәлләр безне Аллаһ Тааланың рәхмәтенә, ризалыгына насыйп итә һәм аның өчен Аллаһ Таала безгә әҗир савабын, бәрәкәтен бу дөньяда да һәм ахирәттә дә насыйп итәчәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.